телендә сайрый туган тел, сандугачлар киен көйли туган тел. Тукай телләренә туташ туган тел, сәйдәш көйләренә җырлаш туган тел. Хәерле кич, яраткан һәм хөрмәт иткән тамашачыларыбыз. Сәлам Мәскәү! Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез, хәерле кич, апалар, абыйлар, кызлар, җегетләр, хәерле сәгатьтә Мәскәү! Ниһаять, Туган тел телеканалы бүген баш калабыз Мәскәүдә кунакта. 13 ел элек Уфада татар һәм башкорт телләрендә беренче музыкаль телеканал буларак үз эшен башлап җибәрә безнең Туган тел телеканалы. Нәкъ 13 ел элек Уфада татар һәм башкорт телләрендәге бу музыкаль телеканал барлыкка килгәч, без ничә еллар үткәч, Мәскәүнең иң затлы залларының берсендә күренекле популяр артистларыбыз белән шундый зур концертлар белән чыгыш ясарбыз дип уйламаганда идек. 2022 елның 13 ноябре Туган тел телеканалы тарихы битләрендә мәңгегә хәтердә уелып калачак.